Бүгін жұмға 2 июль эфирда Саба доканнары телевидениесі. Отна информацион студиясынан сізді мен Райля Галявина сәлемлейм. Хайырлы кеш. Ең элек, ең мөһимнәре турында кыскача. Саба районы тарихын колашлаган китаплар сафы тулылана. Яшә Саба йорт, шәхесләр һәм язмышлар турында өр-яңа китап дөнья күрде. Казан Сабан туенда Саба аланы башкалабыз халкы күңелен күрде. Язгы чакырылыш тәмамланып килә. Бу атнада 11 егетебез армиягә китте. Яшә Саба йорт, шәхесләр һәм язмышлар. Районыбыз тормышында кайнап яшәгән, алдынгы карашлы, тырыш кешеләре турында менә шушы исем белән китап нәшер ителде. Ул озак еллар район хакимияте аппаратын җитәкләгән, лаеклы ялга чыккач ветераннар советы рәисе вазифаларын алып барган Расих Сабировның тынгысыз хезмәте җимеше. Кызганыч, үзе генә әзерләгән язмаларын китап итеп кулына ала алмады. Аның аманатын гаиләсе тормышка ашыра. Китапны тәкъдим итү кичәсе безнең беренче хәбәребез. Озак еллар районыбызның бик тә җаваплы постын биләгән хакимият йортының аппарат җитәкчесе, лаеклы ялга чыккач ветераннар советы рәисе эшен алып барган Расих Сабиров үзе артыннан якты эзләр, матур эшләр калдырып, көтмәгәндә безнең арабыздан китте. Гаиләсе белән бергә без райондашлар да бу югалту белән килешмәдек. Аны җирдәге юлларга күчерсәк, бик еракка, кайтмас җирләргә озаттык. Аның якты истәлеге кулга-кул тотынып эшләгән җитәкчеләр хәтерендә мәңге яшәр. Җиренә җиткезеп эшне куша белә торган җитәкчеләрнең берсе иде. Расих абыйның әлбәттә менә ул башлап йөреп, аның бик күп хезмәте кергән шушы китап, ул инде күп еллар сакланыр һәм менә яшь буынга безгә дип әйтәм инде бигрәк тә ул хезмәт иткәндә ярдәм итә торган методик яктан китап булып сакланыр дип ышанып калам мин. Чөнки ул бит кеше китә, хәтер кала диләр. Менә тарихны белмәгән кешенең киләчәге юк диләр. Тарихны белү өчен шушы китапларны булдырырга кирәк. Китап булдыру өчен тырыш кешеләр кирәк. Менә шушындый Расих абый шул кешеләрнең берсе иде әлбәттә. Расих Наиш белән безнең хезмәт юлыбыз бергә уйнап барды. 82 елдан без аның белән бергә эшләй башладык. Мен авыл советында, ул башка өлкәдә. Менә шул чордан бирле гел безнең очрашып, хәбәрләшеп, фикерләшеп яшәгән эш булды. Инде мин администрациягә килә, ул администрациядә бит инде ул вакытта инде иң якын дусларның берсенә әверелде. Чөнки администрациядә эшләп чыкканда эшләгән кеше белә, анда ни кадәр эшнең җаваплы икәнен, ни кадәр анда түгел эшләргә кирәк икәнен, ул миңа шул вакытта ул бит инде все-таки миннән өлкәнрәк кеше, күбрәк урынында эшләп тәҗрибә җыйган кеше миңа әйтәдер: "Мидхәт, сабыр бул. Мидхәт, сабыр бул." Анда сабыр итәсе килгән вакытлар буладыр я, сабыр итәсе килми торган вакытлар буладыр я, ул һәрвакыт безне җиңелчә баштан басып тотты. Минең үз дәврендә бик рәхмәтле. Зал тутырып килгән райондашларыбыз арасында Расих Хәсән улы белән бәйле матур хатирәләр яши. Аларның һәр кайсын вазифаи хезмәттәшлек, дуслык, туганлык хисләре били. Менә шуларны искә алу бүген үзенә дуга булып барып ирешкәндер. Расих Хәсән улы үзе исән чакта бик олы эшкә алынып, районыбыз тормышында тирән эз калдырган шәхесләрне барлап, аларның язмышлары турында сорашып, истәлек язмалары туплый. Ул шушы олы тарихны бик тә китап итеп кулларына алырга тели. Китап әзер. Ул бик бай эштәлек, матур бизәлеш белән безнең кулларда. Әлеге китапка Саба районы тарихында тирән эз калдырган шәхесләр, аларның язмышы тупланып бирелгән. Аларның һәрберсенең язмышы, районыбыз тарихына керткән өлеше, хезмәте турында аерым китап язарга мөмкин булыр иде.
Китапта Расих Сабировның ТССРның Югары Советы, Татарстан Республикасы Югары Советы халык депутатлары, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары, Ленин ордены кавалерлары, Бөек Ватан сугышында катнашып, дан орденына лайык булучылар, социалистик хезмәт геройлары, ТССР төзелгәннән алып район башкарма комитеты җитәкчеләре, беренче секретарьлары булып эшләгән шәхесләр турында материаллар. Шулай ук әтиләре сугыштан кайтмаган тыл каһарманнары турында район мәктәпләре укучылары булышлыгы белән әзерләнгән истәлекләре туплап бирелә. Шушы китапны тәкъдим итү кичәсендә Расих Хәсән улының тормыш иптәше Гөлшат ханым, гаиләләре белән уллары, оныклары да катнашты. Алар әтиләренең бу китап өчен төн йокларын калдырып язмалар әзерләвен белгән, күргән шаһитләр. Гөлшат ханым әле дә шул хатирәләр белән яши. Алар 42 ел иңне иңгә куеп, матур пар булып гомер итәләр. Ул китапның чыгын искиткеч теләде, бик теләде. Беренчедән ул бик эшчән кеше. Урысча әйткәндә бик трудоспособный кеше. Иртәнге 4-ләрдә торып, шушы китапны яза иде инде. Ул эзләнмәгән җире калмаданың, хәзер Америкаларга кадәр шалтыратып, алар белән хәбәргә кереп, бик күп җирләрдә йөрмәде, телефонлаша хәбәрләшеп, бик күп материаллар туплады. Аның бөтен хыялы үзе исән вакытта шушы китапны чыгару иде. Менә насыйп булмады бит инде, насыйп булмаган. Мин аның ничек чыгарга теләгәнен белдем. Күңелем белән дә бөтен нәрсәм белән дә тыйып бирдем. Расихны җирләгәннән соң эш көннән соң минем төшемә керде. Столовойда каршысына мине утырткан, Фәнилне утырткан. Мәүлитов Шинкиялар газетада ул күп материалларын чыгарды, Фәни белән бергә эшләделәр алар газетада. Альбом битен кызыл кайма белән нитеп алынган. Әйе, шунда язылган Ленин ордены кавалерлары, Советлар Союзы геройлары, социалистик хезмәт геройлары, дан ордены кавалерлары һәрберсенең битләп миңа биреп бара. Ул миңа йөрергә кушты. Менә шуннан гаиләнең китап бастыру эше белән бәйле тынгысыз көннәре башлана. Расих Хәсән улының бер туганы Зөбәрҗәт ханым да энесенең аманатын үтәүгә алына. Саба таңнары газетасы журналисты Фәнил Мәүлидов та ярдәменнән ташламый. Китап Ярчалы шәһәрендә җыела. Казан мәгълүмат нәшрият үзәгендә басыла. Тиражы 300 данәне ташкил итә. Барлык финанс чыгымнарны да гаилә үзе күтәрә. 240 биттән торган шушы саллы хезмәтне китап итеп кулларыбызга алган көн иң шатлыклы көнебез булды. Без аны районның барлык авыл, мәктәп китапханәләренә тараттык. Расихны хөрмәт иткән, китапны үзендә булдырга теләгән кешеләргә дә бушлай бирәм ди Гөлшат ханым. Ул китап чыккан көнне бик зур бәйрәм булды инде безнең өчен. Гаиләбез өчен, туганнар өчен бик зур бәйрәм булды. Аллага шөкер, теләгебезгә ирештек. Расихның рухы шаттыр дип уйлыйм. Һәм төшемә дә тагын ул минем керде шул китаптан соң. Бу тормыш белән мондагы тормыш арасында искиткеч бәйләнеш көчле, барысын да белеп күреп яталар. Китапның райондашларыбыз киң катлам укучы өчен кыйммәте бик зур ди Татарстан Республикасының атказанган укытучысы Илдар Сафин. Бөтен дөнья татар конгрессы каршында төбәк тарихын өйрәнүчеләр советы әгъзасы буларак та ул яңа басмадан төшкән тарихи китапларны һәр чак зур кызыксыну белән кабул итә. Үзебезнең Саба районы турында булганнары аңа аеруча тәэсир итә. Безнең Саба районында шушындый шәхесләр һәм язмышларга багышланган шушы тулы күләмле китап юк иде дип әйтергә кирәк. Билгеле, әле моның мин алда да әйтеп киттем инде, аның дәвамы тупланган, bütün авыллардан җыйналган, ул барсын оештырып җирдә әле моны тагын дәвам итәргә. Менә кыйммәте нәрсәдә? Киләчәк буыннар өчен район җитәкчеләре турында, аларның биографиялары, аларның кешелекләре турында, Ленин ордены кавалерлары, депутатлар, алга таба аннары менә монда өлешчә кергән, алга буларга тиеш бит инде, сугыш чоры балалары, аларның язмышы, ашы язмышы бигрәк тә сугыш чоры балаларының барсын тасвирлап язылган. Әле үтәр еллар, агар сулар, әле без Расих Хәсән өчен еллар узган сайын искә алырбыз, сагынырбыз, киләчәк буыннар дим мин.
Шулай дип уйлыйм, шушы эшләрне тагын дәвам итүче булсын безнең районда. Яшә Саба йорт китабы районыбыз тарихын үзенә җыйган, туплаган китаплар сафына килеп кушылган өр-яңа басма. Безнең максат аны һәр заман кешесе укырга, яңа, яшь буынга тапшырырга тиеш. Ул туган төбәгең, аның кешеләре белән горурлану хисләре тәрбияли. Саба аграр көллиятендә бу атнада әлеге уку йортын тәмамлаучы студентларга дипломнар тапшырылды. 134 студент экономист-бухгалтер, электрик, механик, төзүче һөнәрләрен үзләштереп, дипломлы белгечләр булдылар. Белемле, һөнәрле һәм җәмгыятькә кирәкле кеше булу. Саба аграр көллияте студентлар белән эшләгәндә нәкъ менә әлеге төшенчәләрне тормышка ашыруны максат итеп куя. Биредә студентларга белем алу өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Бик яхшы җиһазландырылган уку корпуслары, уңайлы тулай торагы булган көллиятне республикабызда гына түгел, аннан читтә дә яхшы беләләр. Төрле төбәкләрдән килгән егетләр, кызлар бер гаилә кебек укыйлар. Ләкин студент тормышы бик тиз үтә һәм саубуллашыр минутларда килеп җитә. Быел көллиятне 134 студент тәмамлады. 46 студент бухгалтер, экономист, 19 төзүче, 20 электрик, 49 механик белгечлегенә ия булып дипломнар алдылар. Студентларны тормышларындагы иң истәлекле бәйрәмнәрнең берсе диплом алу белән Саба районы башлыгы Рәис Миннаханов тәбрикләде. Көллият директоры Закирҗан Бикмөхәммәтовның чыгышы да күңелләргә үтеп керерлек булды. Студентларның аеруча тырышларына алар практика үткән хуҗалыкларның җитәкчеләре дә бүләкләрен һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Диплом тапшыру һәм бүләкләүләр җәше илгәрәй, укытучыларның, студентларның чыгышлары белән үрелеп барды. Саба аграр көллияте студентларга да, укытучыларга да бик зур таләпләр куя. Группаларның кураторлары да бик зур җаваплылык тоеп эшлиләр. Студентларның уку өчен генә түгел, тәрбия, рухи үсеше өчен дә җавап бирәләр. Гүзәл Шәфигуллина кураторлык иткән группада 20 студент булып, 3-се кызыл дипломга ия булды. Уку белән бергә спорт, үзешчән сәнгатьтә дә сынатмаганнар. Иң зур сөенечем әти-әниләрдән бер генә ризасызлыкта булмады ди ул. Мин әле уку йортын тәмамлап бетерүгә, теге елны гына тәмамлап бетердем һәм менә инде 2нче елымны шушы көллияттә эшләп йөрим. Мин егетләр группасын алдым. Егетләр группасы миңа иң яңадан килмәде. Алар инде Айдар Наҗипович исемле укытучыбызда иде. Ул куратор иде шу группаның. Булар егетләр электрик группасы 3нче курста миңа килеп төштеләр. Алар белән эшләү авырмы юкмы икәнен мин менә хәзер генә аңладым. Иң беренче килеп кергәч тә әлбәттә аларның миңа яңа кешене кабул итүе һәр җирдә шулайдыр инде ул. Алар шикләнеп кенә ниндирәк укытучы микән дип кабул иттеләр. Ләкин менә без алар белән бик әйбәт кенә эшләп киттек. Аллага шөкер, алар минем күзләмә генә карап тордылар. Мин кычкырмадым да аларга, кычкырттырмадылар да. Алар мине бик поддерживать иттеләр. Бик һәрбер сораган әмремне, соравымны вакытында ук эшләп җиткерделәр. Әтиәннәр белән без көн сайын диярлек связьда торабыз, гел шалтыратышып, гел хәлләрен белешеп, аларга яңалыкларны җиткереп, нинди оценкалар алганнарны шуңа хәтле әйтеп торабыз. Әтиәннәр монда укулары белән бик канәгать, рәхмәт кенә әйтеп тораларны, аларны без эшкә урнаштырабыз. Безнең директорыбыз аның белән бик ныклап шөгыльләнә. Хәзер именно шушы балаларның чыгып киткәч кая барулары, кая эшкә урнашулары белән. Безгә инде моңарчы бик авыр иде аларны эшкә урнаштыру. Хәзер инде аларны сорап бездән үзләре киләр. Ширләреннән организациялар, фермалар, колхозлар бөтенесе безнең студентларыбыз кирәк бөтен җирдә. Саба аграр көллиятендә белем алу һич кенә дә җиңел түгел. Монда уку белән бергә студентларның талантларын ачуны да максат итеп куялар. Укуның соңгы елларында күбесе җырчы, биюче дә булып сәхнәләрдә чыгыш ясый. Тәртип беренче урында ди Инсаф Шакиров. Мондагы тәртип бик әйбәт, безне өйрәтә тормышка кирип китергә, безгә путь сала. Закирҗан Миннаханов, мин укыдым механик инженер факультетында. Безнең куратор Екатерина Викторовна иде. Екатерина Викторовна бик безне әйбәт итеп тотты. Хатын-кыз буларак тагын без 4нче курска кадәр аны бик әйбәтләп тыңладык. Практика шурында тоже бик әйбәтләп эшләдек. Бүтенебез бик результатлар әйбәт күрсәттек. Бүтен 4нче курслар колхоз бик әйбәт алга барыш булыр дип беләбез. Монда килгәч бөтен нәрсә ашыкланды. Биюче дә булдым, җырладым дагы, бөтен театрларда катнаштык, бөтен әйбердә катнашып чыктык. Саба аграр көллиятен тәмамлап, диплом алучыларның күбесе алга таба югары белем алуны да максат итеп куя. Югары белемле булуны исә заман таләп итә. Шундый студентларның берсе көллиятне кызыл дипломлыга тәмамлаган Балташ кызы Ленара Хадиева. Укырга кергәндә бик җиңел булмады. Кире кайтып китәсе килгән вакытларда булгалады. Хәзер монда кергәнемә бик тә үкенмим. Китәсем дә килми. Аллага шөкер.
Бик рәхмәтлемен, горур башымны горур күтәреп моннан чыгып китә алам. Мин 9нчы классны бетереп килдем. Бухгалтер экономист белемен алырга. Кызыл дипломны алуы җиңел түгел, бик тырышып укырга кирәк. Аллага шөкер, әйбәт кенә укып чыктык. Закирҗан Миннәмулловичның биргән тәрбияләре бик тә ярдәм итте. Алдагы тормышыбызда бик тә кирәкле белемнәр бирде, физик тәрбиядә, рухи тәрбиядә. Уллары кызларының дипломлы белгечләр булуына әти-әниләр дә горурлык хисләре кичерде. Чөнки киллиятта студент, укытучы, әти-әнинең бергәләшеп эшләвенә зур әһәмият бирелә. Рәхмәт сүзләре дә чын күңелдән әйтелде. Улымның исеме Садыков Рөстәм Илфат улы. Шушы киллиятта укыды. Мин бик риза, бик әйбәт укыды. Рәхмәт яусын Закирҗан Миннәмулловичка дагы. Монда аларны шундый каты тәрбиядә тотып, балаларны тәртипкә өйрәтте. Мин бик риза. Башта, конечно, авыр булды, бик читен булды. Ияләнергә аларга дагын, безгә дәгән ата-аналарына. Но алар зарланмадылар, конечно. Сизелә иде авыр икәнен, но без аны җиңеп чыктык, Аллага шөкер. Саба аграр киллияте егетләргә, кызларга дипломлы белгечләр булып хезмәт юлын башлау өчен фатиха бирде. Күз ачып йомганчы студент еллары үтеп тә киткән. Бу елларда туплаган белемнәре, тапкан дуслары, өстәмә алган белемнәре исә студентларны гомер буе озатып барыр. Ут фаҗигаләре аяусыз сакланыйк, саклык чараларын күрик дип һаман сайын сөйләп торсак та, чын барлык үзенекен итә. Бу атнада районыбызда 2 янгын очрагы теркәлде. Измәдә йорт янды, аның түбә өлеше янып бетеп, өй эше яраксызга әйләнде. Кешеләре зыян күрми. Мишәмбаш авылында йорт мунчасы белән бергә янып бетә. Югалтулар да бар. Хуҗа кеше ут эчендә вафат. Фаразлаулар буенча янгыннарның сәбәбе электр җиһазлары белән бәйле. Электр һәм газ җиһазлары белән сак эш итик, аларның төзеклеген кайгыртыйк. Авыл үсләре бу көннәрдә яшьләр шау-шуыннан һәм гармун моңнарыннан яңгырап торды. Сизгәнсездер, аңлагансыздыр, егетләрнең дус-иш туганнарын, якыннарын җыеп армиягә китү алдыннан оештырылган мәҗлесләреннән килгән тавышлар иде ул. Хәрби комиссариатта язгы чакырылыш егетләрен армиягә озату тамамланып килә. Бу атнада 11 райондашыбыз хәрби хезмәткә китте. Сәгать иртәнге 2 тулып китеп бара. Халык татлы йокыда, авыл урамнары гармун моңына күмелгән. Олы шуңар яшьләренең күзенә йокы керәмени. Бүгенге 29 июнь иртәсендә аларның 4 егетләре армиягә китә. Илназ Хоснуллин, Әдел Набиуллин, Әлфис Мәхбутов, Рафис Гарипов Олы Шуңар авылы җирлегенә керүче авылларның иң асыл егетләре. Алар авылдашлары белән сабулашып, авылга кертүче элмә язуга кулъяулыкларын бәйләделәр. Кызлардан бүләк шигүле кулъяулыклар әти-әниләренә, сөйгәннәренә, авылдашларына сәлам биреп, җилфердәп, үзләрен көтеп торыр хәзер. Шуңарларда менә шундый матур гадәтләр яши. Район хәрби комиссарияты иртәнге 4-тә ишекләрен ачып, егетләрне каршы алды. Бүген Саба районыннан 11, күрше Теләче районыннан 3 егет армия хезмәтенә китә. Аларны әти-әни, дус, туганнар белән бергә озатырга диеп, район җитәкчелеге, дин әһелләре дә килде. Башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов булачак солдатларыбызга ихлас теләкләрен әйтте. Район исемен Сабаданын яктыртырга чакырды. Кайда гына барып урнашып, нинди генә хәрби частьләрдә хезмәт итсәләр дә, шын егет, илен яклаучы, гаиләсен кайгыртучы ир-ат булып, җитлегеп кайтуларын теләде. Бу язгы чакырылышта безнең Саба районыннан 30лап егеткә повестка тапшырылган. Бүгенге көнгә аларның 15-е киткән. Соңгы партия егетләрне озату 5 июльгә планлаштырылып тора. Иң дулкынландыргыч мизгелләр. Солдат булачак егетләребез автобуска утыралар. Һәркем үз кешесенең исемен әйтә, авылы белән эндәшә. Шыңар, Шәмәрдән, Сатыш, Шәбияшүрши, Мингәр, Арташ, Иләбәр, Тактамыш, Айдар, Лесной. Китүче егетләребез шушы авыллардан. Менә бүген ничек матур итеп озатсалар, шулай каршы алырга да язсын үзләрен.
Автобус кузгалды. Аның маршруты Татарстан Республикасы хәрби комиссариатының хәрби хезмәткә алынучы егетләрне җыйнау пунктына билгеләнгән. Биредән инде булачак солдатларны төрле хәрби частьләргә бүләчәкләр. Имин урыннарга барып урнашып, яхшы хезмәт итеп, үз иләрегезгә кайтырга насыйп булсын, егетләр. Без сезне көтәбез. Узган яллар районыбыз җитәкчелеге, мәдәният бүлеге хезмәткәрләре өчен олуг Сабан туйларда катнашу белән истәлекле булды. Саба районы Казанның Дәрвишләр бистәсендәге каенлыкта милли бәйрәмебезне уздыруда үзеннән зур өлеш кертте. Иң күңелле мизгелләрне калашлаган безнең киләсе хәбәр. Сабантуй капкасы бүген һәркем өчен ачык. Нинди милләттән һәм кайлардан килүләренә карамастан. Милли бәйрәмебез халыкларны бүлгәләмәү кебек киң күңеллеге белән аерылып тора шул. Дәрвишләр бистәсендәге каенлыкта Сабантуй бик күп тамашачыларны үзенә җыйды. Димәк, халык мондый күмәк күңел ачуларны тансыклаган. Каенлыкта Казанның Совет, Балтач, Саба районнары аерым аланлыклар алып, шунда тамаша итте. Саба аланы бүген гөрләп торды. Монда рәт-рәт булып тизелгән күргәзмәлекләрдән көне буена кеше өзелмәде. Зоопарк тирәсендә күбрәк балалар кайнашса, олылар авыл осталарының кул эшләреннән аерылып китә алмады. Саба авыл хуҗалыгы районы. Бездә күп сөт җитештерелә. Бик сөтле сыерыбыз әле Сабан туена да килгән иде. Рәхәтләнде халык аны савып. Кемнәрдер шулай яшьлекләренә кайтты. Авылда үткән бала чакларын сагынып куйды. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Юрий Камалтынов та Саба уңганнарының эше белән кызыксынды. Аны районыбыз башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов үзебезнең уңышлар белән таныштырып йөрде. Халкыбызны эшле дә, ашлы да иткән иң зур байлык ул һөнәрчелек. Заман белән бергә аларның күбесе тарих сәхифәләренә озатылса да, авыл осталарында, авыл җирлектәрендә алар әле яшиләр, яңартылып торгызылалар. Саба осталары бүген шушы нияттән мастер-класслар да үткәрде. Калфак чигүчеләр, йон җигерләүчеләр, гармун, сыбызгы ясау серләренә төшенергә теләүчеләр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылды. Саба лесхозының агач эшләнмәләре, үреп ясалган көнкүреш кирәк-яракларының күп төрлелеге таң калдырды. Гафел гаилә компаниясе табигый гүзәллек тудыручылар. Алар бүген казанлыларга агач үсентеләре, чәчәк, гөлләмәләре тәкъдим иттеләр. Шикши авылының Зиләйлүк фольклор төркеме үзләренең җыр-моңнары белән Сабан туена килүче тамашачыларны каршы алып торды. Шулай итеп, осталар шәһәре һәм татар хуҗалыгы мәйданнарыннан рухланган халык төп аланга күчте. Йокыга талган һәм ул бер кайчан да уянмаска тиеш чын барлыкка әйләнгән, аҗдаһа уянган дәртле көйләрдән. Уянганда канатларын җилпеп очып киткән, тирә-юн ялкыныннан дөрли итәр айрат кычкырып җибәргән. Күргәзмәләрдән илһам алган халык мәш килеп милли уеннарда катнашты. Капчык сугышы, авыш кылгада йөрү, капчык йөгереше, гер күтәрү, шүлмәк вату иң җитезләрне, иң өлгерләрне, иң көчлеләрне үзенә җыйды. Батырлар келәм тотты. Артистлар сәхнә әйләнәсеннән дә үз тамашачыларын җибәрмәде. Саба үзешчәннәре чыгышы көчле алкышларга күмелде. Казан Сабан туе сабаларны
тагын да матур хезмәт һәм иҗат уңышларына рухландырды. Кичә Ямле Саба яр буенда район халкы өчен бәйрәм оештырылды. Кызу эш көненнән соң җырлап, биеп күңел ачтылар. Балалар өчен дә мәйданчыклар эшләде. Әлфия Мөбарәкова хәбәре. 1 июль кичендә Сабалылар Ямле Саба яр буена җыелды. Яшьләр көне дип игълан ителгән әлеге шоу тамашаны бик күпләр яратып көтеп алды. Казан каласыннан килгән артистлар да, үзебезнең үзешчән сәнгатьтә катнашучылар да нык сагындырган. Табигатьнең иң матур җире, чишмә, инеш буйлары, күзнең явын алырлык сихри бакча сине бер карауда әсир итә. Билгеләнгән вакытка халык җыелып, яр буена куелган эскәмияләргә урнашты. Бүген көнгә караганда безнең киләчәгебез ул яшь буын, ул инде безнең беренчедән әти-әниләргә әйтергә кирәк бик зур рәхмәт. Дөньяга килгән балаларны тәрбияләп, белем биреп, шул вакытта безнең балалар бакчасында, мәктәпләребездә аларның тәрбияләү һәм белем дә бирү. Дөрестән дә безнең Саба яшьләре елдан-елдан тоталар бөтен республика, Россия һәм чит илләребездә дә хәзер. Шуның өчен киләчәктә дә аларга уңышлар, нинди хыяллары бар, бөтенсен Ходай бирсен, булганның игелеген күрергә язсын. Һәм инде Саба аякларыннан без дип гурланып йөрергә язсын. Бөтенегезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык, булганның игелеген күреп, бергез хөрмәт итеп яшәргә язсын без Сабадан дип. Аннары Рәис Нургалиевич бер төркем хезмәткәрләргә мактау кагазлары һәм дәүләт бүләкләре тапшырды. Районыбызның контроль хисап палатасы рәисе Гөлчәчәк Хуҗина Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Саба дулкыннары телерадио компаниясының телевидение бүлеге редакторы Гөлназ Гатауллина, районыбызның финанс бюджет палатасының бюджет бүлеге начальнигы Минсәрия Дәүлиеваларга Татарстан Республикасы Министрлар кабинетының рәхмәте тапшырылды. Шулай ук Рәис Нургалиевич Татарстан Автоном Совет Социалистик Республикасы ишуның 100 еллыгын бәйрәм итүне әзерләүгә һәм үткәрүгә өлеш керткән бер төркем хезмәткәрләргә бүләкләр тапшырды. Ул кичтә Ямле Саба яр буе шоу килеп торды. Күңелле музыка, дәртле җырлар яңгырады. Халык рәхәтләнеп ял итте, концерт карады, биеде һәм күңел ачты. Лесхоз картлар һәм инвалидлар йортында тәрбияләнүчеләр өчен төрле тематик күңел ачу чаралары даими оештырылып тора. Бу атнада биредә хәйрия концерты оештырылды. Тулырак киләсе язмабызда. Колакта бер җыр яңгырый. Картлар йорты тупсасында күпме язмышлар ята. Чыннан да шулай бит. Әгәр анда яшәүче кешеләрне белә сөйләшсәң, йөрәгең кысыла, кәефең кырыла. Алар шарасызлыктан, авырлыктан, ятимлектән шушы йортның ишеген килеп шакыган кешеләр. Лесхоздагы картлар йортында бүген 84 әби һәм бабай тәрбияләнә. Алар арасында дөрес яшьләр дә бар. Алар тормыш дилбегәсен тартып бара ала алмаганга күрә шушында килеп эләккәннәр. Хөкүмәтебез андыйларында кырыйга куймый, язмыш кушагында калдырмый, махсус йортларда яшәтә, үз башларын карый, ашата, эшертә, дөресен генә әйткәндә рәхәттә яшәтә. Биредә яшәүчеләр үзләре дә зарланмыйлар. Балык Бистәсе районы Иске Арыш авылыннан килгән Фарис абый Абдуллин биредә яшәгәненә сөенеп бетә алмый. Монда 6 жыл торам инде. Бик ошый, әйбәт монда, бөтен нәрсә бар, ашау да яхшы. Бик күңелле. Бүген сезгә Казан артистлары килде, ошадымы концерт? Бик шады концерттан апаралар безне экскурсияләргә, ансыда бик шады. Без барган көнне картлар йортында зур концерт булды. Казан каласыннан артистлар килгәннәр иде. Өлкәннәрнең күңелен күреп,
Бик эчтәлекле, күңелле концерт күрсәттеләр алар. Без Резидә белән күп очрашабыз концертларда, чөнки ул беренчедән халык артисты, ләкин ул бик гади кеше. Булар барысы да күңел халәте өчен эшләнә. Дөньяның шау-шуыннан, мәшәкатьләреннән ял итеп тору өчен ярый әле шушындый очрашулар бар. Алар ярый, минем өчен әйбәт, калганнарын айтып әйтмим мен. 7 ел монда. Кожан артистларының концерты ошадымы соң? Ошады, рахмат сезгә. Матур җырлыйлармы? Матур, Реза, телевизордан да тыңлыйбыз икән аның. Реза Шарафиева. Бүген үзләрен күрдегез. Рахмат. Бүген интернатыбызда бик кенә матур концерт булып китте. Бик зур рәхмәт. Ана Казаннан килгән кунакларга Реза Шарафиева, аннан соң Рафаэль, Рөстәм, Миләүшә организаторы. Бик зур рәхмәт. Ошады безнең торучы әби-бабайларга. Киләчәктә тагын шулай итеп шундый концерт программалары белән килүләрен көтеп калабыз. Концерт тамамланды. Өлкәннәр берәм-берәм үз бүлмәләренә таралды. Яшәгән урыннары бик рәхәт булса да, алар үз авылларын, ихаталарын, нигезләрен сагына торганнардыр. Кадерле әти-әниләребезне яратып, саклап яшәсәк иде. Чыгарылышыбызны спорт темасын кулашлаган хәбәрләребез белән дәвам итәбез. 26 июньдә Соба Арена спорт комплексында көрәш буенча дөнья чемпионаты һәм яшь үсмерләр арасында дөнья беренчелеге узды. Ярышларның абсолют батыры Лада Гранта автомобиленә ия булды. Кискен көрәшне безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Билбаулы көрәш буенча чемпионат һәм яшь үсмерләр арасында дөнья беренчелеге барлык уңайлыклары тудырылган Соба Арена спорт комплексында үтте. Татарстанның көрәш федерациясе башкарма директоры Равил Хайруллин башта Казанда Россия беренчелегенә ярышлар оештырылуы хакында әйтте. 15 елдан бирле безнең спорт төре буенча Россиянең спорт мастеры дигән звание бирелә башлады. Бу бик бүтәннәрне бүтән регионнарында кызыксындыра. Алар бик теләп безгә ярышларга киләләр. Бу елда менә yılның инде командамны күрәбез. Теге ковид әле китеп бетмәгән, шуңа карамастан саклык чараларын күреп, бу ярышларны үткәрәбез. Без ышанабыз, безнең егетләребез максималь яшы күрсәткеч белән инде бу ярышлардан чыгардылар. Но килгән кунакларда үзләренең ничек көрәшә аласыдан яхшы күрсәтерләр дип уйлыйбыз. Ярышта 250 спортчы катнашып, алар арасында 20 комплект бүләк уйнатылды. Көрәшчеләр арасында дөнья чемпионы исеме булган спортчылар да бар иде. Халыкара класслы спорт устасы, универсиада чемпионы, техник фәннәр кандидаты, Россия көрәш федерациясе спорт директоры Илнар Галиев әлеге ярышны бик дәрәҗәле дип саный. Бик яхшы әзерлекле, яхшы дәрәҗәле спортчылар. Үзебезнең Россия командасы безнең 2 состав белән билгеләнде. Аның сайлап алу ярышлары Россия чемпионаты безнең декабрьдә үткән Россия чемпионатында булды. Һәм инде мартта сайлап алу ярышлары яшь көрәшчеләр арасында булды. Бу турнирны җиңгән көрәшчеләргә безнең халыкара классы спортчысы исеме бирелә, халыкара классы спорт остасы исеме бирелә. Яшьләрдә откан егетләребез безнең спорт остасы исеме бирелә. Ярышларда 27 илдән көрәшчеләр бил алышты. Мәскәүдә белем алучы Алжирдан килгән Рият Хамуда үз категориясында быел беренче җиңүен яулады. Я представляю в Татарстане Казань сборную Алжира по борьбе кореш. Я очень рад своей первой победе. Мы тоже от души поздравляем вас. Скажите, пожалуйста, вы учитесь здесь в Казани или просто приехали? Я в Москве учусь. Где? МИРИА, Российский технологический университет. Прекрасно. И какие у вас до этого были победы? Можете перечислить? 5-е место в мире по корешу в прошлом году. И в этом году первая победа. Un үлчәү авырлыгының 8-дә Татарстан көрәшчеләре чемпион калды. 130 килограммга кадәр үлчәү авырлыгында көч сынашкан Муса Галләмов тагын бер тапкыр дөнья чемпионы исеменә лаек булды. Бүгенге көндәшем, мен 130-да төп көндәшләрнең берсе. Татарстан күләм ярышларында да без белән яшь очрашабыз шул. Ярым финал эшләрендә ул үзе Тюмень өлкәсеннән бүгенге көндә Россиядә мин аны җиңеп Мимирдә ул 2-дә калган, менә 2 тиен бүген дөнья беренчелегендә көрәшәбез. Менә беренче кругта туры килдек без аны белән. 3-1 исәп белән атып чыктым. Аллага шөкер. Шуңа әйтәсем килә, көрәш. Менә финалда эләккән булсак инде
Ул финалга хәтле дә инде аны җиңүчеләр юк ул. Шундый көчле көрәшче дип әйтик. Бүгенге көндә иң төп соперник чемпионат мира да шул дип санаганым. Аллага шөкер, аны җиңдем. Билбаулы көрәш ярышы буенча дөнья чемпионатының ябылу тантанасы Мингер авылында узды. Татарстан хөкүмәтенең төп призы автомобильгә Азәрбайҗан көрәшчесе Джемал Фейзиев лаек булды. Ул 130 килограммнан югары үлчәү авырлыгының финалында 7-1 исәбе белән Россиядән Сергей Павликны отты. 27 июньдә Россиядә яшьләр көне билгеләп үтелде. Райондашларыбыз аны спорт ярышларында катнашып, көч сынашып бәйрәм итте. Сабадагы Олимп футбол кырында үткән бәйрәм ярышлары районның актив һәм спорт сөюче яшьләрен җыйды. Аларны Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов сәламләде. Бәйрәм белән котлады, тормышның, гүзәл яшьлекнең кадерен белергә чакырды. Без инде бүген сезнең белән шушы яшьләр көнен спортивный мероприятие формасында матур гына үткәрергә җыелдык. Яшьләр инде ул шундый категория, без бөтенебез кайчандыр яшь кешеләр, күпмедер вакыт үтеп китә, инде икенче категория күчәбез. Шуңа күрә яшьлек үзе безнең хисләрдә калган инде матурлык, тазалык һәм инде менә җимереп эшлисе килә торган чакларын иттереп хәтерләп калабыз. Сездә дә шундый энергиягыз Алла бирсә сүнмәсен. Әйбәтләп матур гына иттереп шушы бүтән хыялларыгыз тормышка ашсын. Инде бүтән сезнең куйган максатларыгызга ия булырга язсын Алла бирсә. Бүгенге бәйрәм көненең матур мизгеле районыбызның актив яшьләренә грамоталар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Шулай ук ГТО нормативларын югары әзерлектә тапшырып китүчеләр дә тәбрикләнде. Районыбызда һәр яшь төркеменә үз кызыксынулары өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Бары тик вакытларын гына дөрес бүлеп, уңайлыклардан файдаланырга кирәк. Бүгенге көнгә килгәндә, чыннан да безнең районда яшьләр арасында уңышлар шактый дип әйтергә кирәк. Безнең митингдә хәзер яшьләр министрлыгы барлыкка килде, берничә ел элек. Инде оңанчы да актив эш алып барайык. Хәзердә актив эш бара яшьләр белән. Инде безнең яшьләр өчен районда шактый гына берләшмәләр эшләп килә. Менә бүген тантаналы ачылыш вакытында без молодежный парламент әгъзаларын бүләкләп киттек. Бүгенге көндә безнең ул направление бик алга таба бара дип әйтергә кирәк инде. Анда безнең районыбызның һәрбер җирлегеннән 40 актив яшь кеше тупланды. Менә алар белән бүгенге көндә эш алып барабыз. Алар үзләренең эшләрен актив эшләр дип әйтергә кирәк. Шулай ук безнең аграр яшьләр берләшмәсе бар, КВН движениесе. Инде менә бу пандемия вакытында волонтерлык бездә бик нык алга китте дип әйтергә кирәк. Менә шулай итеп, яшьләрне төрле хәрәкәтләргә тартып, аларның теге яки бу яктан ачырга тырышабыз. Инде уңышларга килсәк, төрле республика күләм грантларда катнашабыз. Җиңгәне дә бар, җиңмәгәне дә бар. Өйрәнү өчен дә бик әйбәт опыт ул безгә. Физкультура спорт өлкәсенә килгәндә инде монда шулай ук безнең районыбыз яшьләре бик актив. Татарстан, Россия, ил күләм, дөнья күләм ярышларда уңышлы гына чыгыш ясыйбыз. Спортта үзен сынап караучылар өчен киң мәйдан. Биредә һәр почмакта көч сынашулар башланып китте. Отжимание җирдән этелүдә хатын-кызлар һәм ир-атлар аерым ярышты. Аларга 1 минут вакыт бирелде. Шул аралыкта кем иң күп этелү ясый, җиңүчеләр шул нәтиҗәләрдән чыгып ачыкланды. Монда хәрәмләшеп булмый. Махсус җайланма дөрес күнегүгә генә тавыш бирә һәм шунысы саналып барыла. Әлбәттә, укучылар һәм әзерлекле чын спортчыларның соңгы саннарында аермалар үзен нык сиздерде. Мәсәлән, тренер Азат Вәлиуллинның бу төрдә күрсәткече 1 минутка 72 булса, кемнәрнекедер ул 34, 56, 64 булды. Пневматик пистолеттан ату турында катнашучылар сафы елдан-ел тулылана бара. Аларга 3 мөмкинлек бирелеп, нәтиҗәләр балларда исәпләнде. Ә менә йөгерешчеләр
җирләр алай күп түгел иде. Табигатьтә 35-40 градус эссе торганда стартка басып, дистанциядә йөрү бик батырлар эше. Әмма егетләр дә, кызлар да сынатмадылар. Яхшы старт алып, уңышлы финишларын каршы алдылар. Данияр белән Мөхәммәд йөгерер өчен кибәчедән арлык килгәннәр. Һәм юкка түгел, 800 метр дистанциядә алар 3-нче, 2-нче булдылар. Мен бу ярышка бик ат әзерләнгән, дистанциябыз 400 метр. Без шул дистанция бигесе бик ат йөгер булмады. Ләкин бу шулай да без дустым белән 2-3 урынга кердек. Миңа йөгерү бик авыр булды. Сездә аның кадәр йөгереп тә булмый. Ләкин шулай да 3-нче урынга кер булды. Йөгерүдә хатын-кызлардан беренче булып финишка Юлбат авылыннан Сирина Кабирова килеп җитте. Ул спортның бу төрендә спорт мастерлыгына кандидат нормаларын үтәгән. Хәзер мастерлыкка омтыла. Аның өчен тормышта спорт һәм йөгерү беренче урында тора икән. Бүген яшьләр көненә килдем. 8 метр йөгердем. Беренче килдем. Шул результатым минем 2:24. Бу әйбәт результат. Ничек карау инде. Чөнки мин Казаннарда яхшырак та йөгердем. Монда иссе булганга күрәдерме, әзрәк начаррак булды. Тренер да бик доволен түгел миндә. Яранчы дәсең. Гел әйбәт булып, әйбәт результат ясап булмый. Барсы да алдар. Бүген шулай ук катнашучылар гер күтәрү кебек авыр спортта да үзләрен сынадылар. Хатын-кызлар 16 килограммлы герне 1-не, ир-атлар 2-не 1 минутка күтәрделәр. Яшьләрдән торган оешма командалары пляж волейболын уйнадылар. Аларга көннең исселеге, аяк асларындагы комның кайнарлыгы да комачау итмәде. Искиткеч мотор уен күрсәттеләр. Ахырдан инде тантаналы мизгел барысын бергә тәбрикләү мәйданына җыйды. Җиңүчеләр үз яшь категорияләре буенча лаеклы бүләкләрен кабул итеп алды. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән узатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.